Барымызға да яхшы билгеле булганча, быелгысы елда киң татар җәмәгатьчелеге ислам динен Болгар дәүләтендә кабул иткәнлеккә 1100 елы уңаеннан зур чаралар уздыра башлады. Һәм менә шушы чараларның берсе бүген Биектау муниципаль районында да. Бүген безнең шушы чарага багышлап бәйетләр, мөнәҗәтләр уку буенча зур бәйге булачак. Бәйгебездә безнең 2 төркем чыгыш ясый. Аның беренчесе 6 яшьтән 16 яшькә кадәрге балалар һәм икенче төркем өлкәннәр. Алар инде безгә үзләренең осталык дәресләрен күрсәтәчәкләр, үсеп килгән яшь булуына элеккеге вакытларда мөнәҗәтләр, бәйетләр ничек итеп укылганын. Чөнки бүгенгесе көннәрдә 21 гасыр яшь буыннары берсе дә җүнләп бәйтнең дә, мөнәҗәтнең дә ни икәнен белми бит. Ә менә безнең өлкән буын аны үз хәтерендә әле һаман да саклый. Һәм шушы хәтерләрен яңартып, алар да бүген яшүсмерләр, малайлар, кызлар янында, балалар янында үзләренең осталык дәресләрен күрсәтәләр. Һәм шулай итеп бүгенге бәйгене ачык дип белдерергә рөхсәт итегез, һәм бәйгегә бәяләмә куючы жюри белән таныштырып китәргә рөхсәт итегез. Иң беренче Үзәк мәдәният йортының балалар һәм яшүсмерләр белән эшләүче методисты Рамил Зиннәтов. Биектау муниципаль районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Лилия Борһанова. Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Гөлсинә Шакирова. Биектау станциясы Ак мәчет ислам имам хатибы Фәрит хәзрәт Шәрипов. Бердәмлек ислам үзәге имам хатибы Айбек хәзрәт Тимербәков. Һәм менә шулай итеп Хыдаебызның хәерле сәгатендә шушы бәйгене башлап җибәрәбез, эшебезне башлыйбыз. Ә сездән зур игътибар белән тыңлап утырып, күңелләрегезгә моң кертүегезне теләп калабыз. Шулай итеп эшебезне башлыйбыз. Бәйетләр һәм мөнәҗәтләр бәйгесен ачык дип белдерергә рөхсәт итегез. Минем иң якын дустым, Гөлсинә апа дип үзгәләнеп торучы Фәрит хәзрәтне әйтергә онытканмын, түбәнчелек белән гафу үтенәм хәзрәт. Гафу итегез зинһар. Фәрит хәзрәт. Менә хәзер әйдәгез, менә шулай итеп бәйгебезне ачып җибәрер өчен сүзне Фәрит хәзрәткә бирәбез. Рәхмәт итегез хәзрәт, сүз сезгә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hörmətli jüri, hörmətli şuşa şaralarda, bəygilərdə qatnaşıcı bağlar, onların əki əniləri hər qayсыларınızға da Allah'ın rəhməti yağsın. Şinkidəgi mənə şuşa bolğan bəygi Biyiktau rayonu tarixində birinci tapqır bolğan. Һәм әлбәттә Рамазан айында шушы күркәм булган мөнәҗәтләр, бәйетләр бәйгесе ул да булса кирәк, үзләребезнең күңелләребездә милләтебезгә карата, динебезгә карата бер җылылык һәм бер мәхәббәт уятырга тиеш. Бөек галимебез Шихабуддин Мәрҗани хәзрәтләренең шундый сүзләре бар. Татар халкында диннән булмаган, әмма дә ләкин динне көчәйтә торган үч әйбер бар диде. Беренчесе телебез, икенчесе милли киемнәребез, һәм өченчесе милли булган мәдәниятыбыз. Һәм дәгән безнең мәдәниятыбызны карасак та, субханаллаһ бит инде, менә шул мөнәҗәтләр, бәйетләр кайда бар ул? Кемдә бар мондай? Гүзәл күркәм булган бер әйбер дип әйтик инде. Һәм инде шуны да әйтәсе килә. Беренче тапкыр булуына күрә менә шушы булган бәйгеләребез, иншалла ул бер традиция булыр, күркәм булып, ниндидер хаталарыбыз булуы бар, ялгышлыгыбыз булуы бар, зинһар аңлый күрегез. Алла субхана ва тааляның рәхмәтләре яусын һәр кайсыларыбызга да. Шушы Рамазан айы хөрмәтенә инде безнең татар халкыбызга ислам динен кабул итүгә 1100 ел хөрмәтенә багышланган шушы күркәм бәйге ачылды. Алла субхана ва тааляның рәхмәтендә булды. Уңышлар бар булды.
billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Səhnəyə birinci qatnaşıcımızı çağırırıq. Hüsnüddinov İslam. Hazırlana Gizatulina Aline. Bahakiyam. Bismillahirrahmanirrahim. Tuda bu ayda Resulemez Mustafa yavdır biz buken. Salavat ve selamu aleyki ya Resulullah. Tuda bu ayda mahal inde все. Rahmet. Gizatulina Aline. Hazırlana Zarife Vezile. Bismillahirrahmanirrahim. Uçartırgan kuşlar gibi havalarda yürsen idi. Girip cennet sarayına didarını görsen idi. Sabırlıkta işin başı, sabırlıktır kümür kaşı. Sabırsızlar cehennemde, sabır birsin özü Allah. Sabırga cennetim dedi, sabırga rahmetim dedi. Sabırlık bizge zor sabah, sabır bir çeteğel Allah. Xuday siyer sabırlıkны, lağin siyer sabırsızны. Lağin o Tengri'ge düşman, Xudayım bir sabırlıkны. Sabır itik, sabır itik, sabır itular hoş bulur. Sabır itmegen bendenin, gamel defteri boş bulur. Dostlar eyde sabır itik, Xudayның kuşkanı işine, kıyamette ecir verir, sabır itken kişisine. Rahmet Zarife Vezile. Hazırlana Veli Ahmet ve Ruzile. Bismillahirrahmanirrahim. Atamның bir gülüydüm, anamның bılbılıydım. Bu hasretke gaciz buldum, sabır birsin özü Allah. İçime kaygılar tuldu, gözümның nurları soldu. Yürekte kaygılar tuldu, sabır bilsin özü Allah. Sabırlıkның savapların kitaplardan karağanlar, sabır etken kişilerni şahitler dip atağanlar. İtuğanlar bilesizmi benim halning ağırlığın? Peygamberler sabır etken, sabır etip ecir algan. Yırak deme ömrünne, yakın dip bil ölümünne. Seherlerde zikir eytip, çığır
кыргыл күңелеңне. Сабыр итмәк кирәк безгә, безнең күп бәндәләр күздә, алайда бит йөрәк үзгә. Сабырлык бир тәгалә Аллаһ, сабыр итик, сабыр кылар сабыр итә, сабыр кылар сыйрат күпрен, искән җилләр кебек үтә. Сабыр итик, сабыр юлдан шайтан качар, сабыр кылар җәннәт ишеген, үз куллары белән ачар. Гали Ахметова Рузилә. Әзерләнә Сагиев Рафис. И бәхәлле, и кадерле, и гөнаһсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таяны син Аллаһка. Һәрдәм таяны син Аллаһка. Я Ходай, күрсәт дигән ошбу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, кәйдән дә күп шәфкатьле ул. Кылдыга ихлас белән тезләнде кыйбла каршына. Бәлана керсез күңелдән тугры юлы бар гаршына. Бәлана керсез күңелдән тугры юлы бар гаршына. Рузилә рәхмәт. Сагиев Рафис. Әзерләнә Маннапов Азамат. Чын мөселман булыйм дисәң, әгәр дә булса теләк, мөселманга беренче шарт иманлы булу кирәк. Икенче шарт 5 вакыт намазга укырга өйрән. Коръән аятларын укы, ихлас күңелең белән. Өченчесе һәрбер елда бер ай ураза тоту, күңелеңне сафландырып, калбеңне пәк итү.
Çirkinini күрәсең, керемеңнең берелешен, зәкат итеп бирәсең. Бишенчесе кечең җитсә, хаҗ сәфәрен кыласың. Менә шуларны үтәсәң, чын мөселман буласың. Никадәрле тупласак та, дөнья малы калачак. Кылган барлык әмәлләрен үзең белән барачак. Rafiz Rahmet, Mannapov Azamat, hazırlana Hizbullim İslam. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed Resulullah, la ilahe illallah. Karama sazına, la ilahe illallah. Menggebet meskazina, la ilahe illallah. Ko'ngillarni yuvata, la ilahe illallah. Qayg'ularni tarata, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed Resulullah, la ilahe illallah. Sözlerinin kiragı ol, la ilahe illallah. Dine bestiragı ol, la ilahe illallah. Yalgızlıkның sirdaşı, la ilahe illallah. Yalgızlıkның yoldaşı, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Azamat Rahmet, Hizbullim İslam, hazırlana Fiyafanova Mili. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İhtemdir hoş kabatlıyım. Bismillah, Bismillah. Her adımda atlıyım. Bismillah, Bismillah. Her soluşum başı. Bismillah, Bismillah. Her başlayan işim. Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kılgan bağamelge. Bismillah, Bismillah. Kaya bağmak tilde. Bismillah, Bismillah. Her bir yamakın ya. Bismillah, Bismillah. Bizning yürek dibe. Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yalvarı her bir şirda. Bismillah, Bismillah. Beyği ruh
Микрофон. Феофанова Миле. الوداع خوش رمضان الوداع لا إله إلا الله رحمة يا الوداع كرانين دا آيات آيات أجبوا أيضا بينات خبتها ششت رحمت الوداع الوداع زينة لانب نور بلن طلد bütün meşitler saf sabasıp hıtme kıran taravihlar elveda gidigen günde ferişteler elveda deyip yıllarlar Hak Teala huzurunda bizge gafu dillerler elveda'u elveda'u hoş Ramazan elveda la ilahe illallahu rahmetaya elveda elveda'u elveda rahmetaya elveda Молодец, Амиле. Молодец. Sizden kilip jettiler meken Gattavulina Tangsılı. İşitilmeyi. Hidiyatulina Ralina. Yok. Yara şulay ettirip bağlar. Bitti. Master klassqa koşamız mı kadar? Murtazina Medine. Kol tabiğalı. Hazırlana Sağdi ve Filsine. İzgi Ramazan Şerif ayı mübarek olsun. Her başağımızda da sağlık, selametlik, tutan uyazalar, kılan hameller varsa kabullerden olsun. Ya Rabbim. Özümün en iyimden işitip kalgan şuşu münecet, kitapta da görgem yok, okuyan gazetede de görgem yok. Gaybetmezsiz. Әнем бик жырлыйдыр алиде. Мен шундан 4-нче класста, 5-нче класста вакытта язып алган ниләре тикерсе бар, әлдә шулардан карап миндә әниемне сагынып, Рамазан айы хөрмәтенә җырлап йөрим инде идәндә кайчагында. Ай бит нәфсез. Rabbim Allah'ım dedi Musa, mina cennet bulur iken, sina Rabbim Allah dedi Musa, mina cennet bulur iken, sina cennet bulur Musa, kız tuğanım razı bulsa. Rabbim Allah dedi Musa, mina cennet bulur iken, sina cennet bulur Musa.
туганнарың разы булса. Раббым Аллах диде Муса, миңа жәннәт булыр микән? Сиңа жәннәт булыр Муса, күршеләрең разы булса. Раббым Аллах диде Муса, миңа жәннәт булыр микән? Сиңа жәннәт булыр Муса, шалган кырганнарың булса. Раббым Аллах диде Муса, миңа жәннәт булыр микән? Сиңа жәннәт булыр Муса, тоткан рузаларың булса. Раббым Аллах диде Муса, миңа жәннәт булыр микән? Сиңа жәннәт булыр Муса, гайбәт сөйләмәгән булсаң. Раббым Аллах диде Муса, миңа жәннәт булыр микән? Сиңа жәннәт булыр Муса, Хак Тәгалә разы булса. Мәдинә Карахмат, Сагди ва Филсинә. Әзерләнә Насибуллина Кадрия. Мөнирә Казаева Сабырлык дип атала. Беренче тапкыр укыйм мөнәҗәтне миндә. Эчемә кайгылар тулды. Дөрес башламадым бит әле тукта. Менә шулай каушалдым. Атамның бергеле идем, анамның былбылы идем. Бу хәсрәттән гаҗиз булдым, сабыр бирсен берүк Аллам. Эчемә кайгылар тулды, йөзләремнең нуры сулды. Йөрәгемә кайгы тулды, сабыр бирсен берүк Аллам. Сабырлыкның савапларын китаплардан караганнар, сабыр иткән кешеләрне шаһитләр дип санаганнар. Ерак димә гомереңне, якын дип бел үлемеңне. Сәхәрләрдә зәкер әйтеп, чыныктыргыл күңелеңне. Их туганнар, сезгә әйтәм, хәсрәтләрем минем чиксез. Пигамбәрләр сабыр иткән, сабыр итеп әҗер алган. Мөнәҗәтләрем һич бетмәс, кәгазь белән каләм җитмәс. Йөрәгемнән кайгы китмәс, рәхимең кыл, Рәсул Аллаһ. Мөнәҗәтем сезгә булсын, дус ишләрем дога кылсын. Дыгалары кабул булсын, рәхимең кыл, Рәсул Аллаһ. Дыгалары кабул булсын, рәхимең кыл, Рәсул Аллаһ. Бик зур рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Насибуллина Кадрия. Әзерләнә Халиуллина Филсинә.
Кыз бала ғажап икән, бар әдәмдә шулай микән, анасыннан айырылып, шит җирләргә китәм икән. Язым микән, җитәр микән, язып сүзләр бетәр микән, балакаем күрешергә Ходай насип итәр микән. Мөнәҗәтләр язам әле, искә алып укырлар дип, искә алып укып алам, анам язып утырган дип. Мөнәҗәтләр язам әле, истәлегем булып калсын, кыямәттә күрешергә Ходай насип итсен безгә. Кыямәттә күрешергә Ходай насип итсен безгә. Алиулина Филсинә. Әзерләнә Хизбуллин Рустам. Изге ислам, Ленев Кахиров сүзләре. Бисмилла әйтеп башлыйм сүзләрне. Ислам дине килгән бу тарафка, Коръән ингән безгә укырга. Якты көннәр ингән, кояш чыккан, җиһандагы күзле сукырга. Ибн Фатлан килгән безнең якка. Булгар ханы барган каршылап, изге Булгар динне кабул иткән. Тәкбир әйтеп, елап, олылап. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаха иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ва лиллахил хәмд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаха иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ва лиллахил хәмд. Шушы булган Идел Булгарның ислам динен кабул итүе, мәҗүсилек кыллыгыннан чыгып, изге юлга кереп китүе. Кыйбла яктан искән җиләс җилдәй, ислам килгән Идел җиренә. Ләйсән яуган, шымырт чәчәк аткан, сал дугачлар кайткан иленә. Динне кабул итү изге җирдә мөгаллимгә хаҗәт тудырган. Булгар дәүләте үз чиратында мәчет, мәдрәсәләр салдырган. Мәдрәсәләр, белем бирү җайга салынган, муллалар һәм тәкъвә мөселманнар белем бирүгә үк алынган. Яңа чорда, мәгариф башында мулла педагоглар торганнар. Дин гыйлемен, фәнни гыйлем белән бик яхшы укыта белгәннәр. Мәрҗәни, Насрый һәм Бубиләр татар мәгарифәтен әйдәгән. Мәгарифтә бик күп яңалыклар шул исемнәр белән бәйләнгән. Йыллар узган. 1938-39 елларда авылларыбызның мәчет манараларын кискәннәр. Бабайларыбызның изге урыныннан барыбызны мәхрүм иткәннәр. Ул манара һәрбер кеше өчен зур һәйкәле булган вожданның намусы һәм дини йолалары, пак эшләре Ходай кушканның. Авылларны караңгылык баскан, хәтерләткән кара каберне кисү өчен ничек куллар барган, эшләү өчен шундый җәберне. Айыбыз күккә очты дигән халык, елаганнар ятып йөз түбән, кисүчене рәнҗеп каргаганнар, мәчет айы егылып төшүдән. Йыллар узды. Яңа манараларга,
Куйыла безнең дә күптән көткән ай. Авылын ташлап, читкә киткәннәр күп, туган нигезен сагынып кайткандай. Торган, яшәгән җирләребездә салына яңа мәчет. Аңа керә бәхетлеләр бүген изге ишеген ачып. Гает, җомгалар укылсын, азаннар яңрасын, нур балкысын һәрбер тарафтан. Чын күңелдән, чын йөрәктән рәхмәт иңсен һәрберегезнең изге эшенә. Җәннәтеңне насип ит, җәннәтеңне насип ит, эй илаһым, ниләр телим сезгә мин тагын, пәйгамбәрем Рәсүл, динем ислам, изге Коръән, тормыш китабым. Хизбуллин Руслан. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden şükür gerektir bizlere Allah'a davetinden sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen güneşsin, sen bir aysın, sen nur üstüne nursun. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Hürmetli cemaat, bizim Ruslan Efendi bilen beygimiz. Hürmetli cemaat, sizin karşınızda hazır biz bik köngülli mezgiller bilen sizge bule getirge tırışabız. Dokunandırgıç mezgiller bik nığışladık, bik katıp sözgere kelgen jirlerimiz buldu, tırıştık, tırmaştık. Da o keretirge tırışmadık. Hazır sözünü jengüçlerini bilgiler için Bedadiyat bölügünün yetekçisi Liliya Hanım'a verdiler. Rahmet ediniz. Bik zor rahmet. Indi şın көңілден құтлысы келе бәйрәмебез белән. Матур булды. Әле безнең инде беренче тапкыр гына үткәрелгән бәйге. Хаталарыбыз да булыр. Бәлкем кичерерсез. Без инде бик төптән уйлап урыннарны әле башта беренче, икенче, өченче урын гына булырга тиеши. Хәзер инде беренче урында 2 булды, өченче урында 2 булды, икенче урында булды. Хәзер инде менә шын күңелдән котлап әйтеп үтәсем килә. 3нче урын яулап алды Хизбуллин Ислам.
Рәхим итегез сәхнәгә. Диплом һәм инде акчалата премия белән бүләкләнә. Шулай ук 3-нче урын белән билгеләнә Зарипова Зилә. Шулай ук диплом белән һәм акчалата премия белән бүләкләнә безнең Зарипова Зилә. Икенче урын яулап алды Гыйзатуллина Алинә. Һәм шулай ук икенче урынны яулап алды Галиәхметова Рузилә. Рәхим итегез сәхнәгә. Шулай ук диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Беренче урын Сагиев Рафис. Рәхим итегез сәхнәгә. Шулай ук диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнә. Урын Феофанова Амелия. Диплом белән бүләкләнә һәм шулай ук акчалата премия белән. Бөтенебезгә дә инде урын биреп бетереп булмады. Булай да инде өстәдек. Әмма дә ләкин инде без инде шушы бәйгене инде матур иттереп традиция дип дәвам итәрбез дип уйлап торабыз. Алла бирсә, шуңа күрә инде шулай катнашкан егетләр, кызларга да дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырасы киләдер. Манапов Азамат Илнас улы. Диплом һәм бүләк белән бүләкләнә. Рәхим итегез. Шуны әйтәсем килә, инде әйдәгез әле балаларга тагын бер алкышлап алыйк. Чын күңелдән аларга рәхмәт әйтәсе килә. Киләсе елга да көтеп калабыз. Инде күбрәк күләмдә күрешербез дип уйлыйбыз. Безнең өлкәннәребез, инде сезгә шиксез рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Без инде менә жюри белән киңәшләштек, сөйләштек. Берегезне дә аерып булмый. Быелга чынлап та берегезне дә аерып булмый. Шуңа күрә инде без сезгә шулай дипломлар тапшырасыбыз килә һәм истәлекле бүләкләребезне. Рәхим итегез, диплом белән бүләкләнә Хизбуллин Руслан.
Шулай бик зур рәхмәт. Әле Филсин апа бүген генә ерак араларны якын итеп, Бәкердән ары иртә белән чыгып китеп, безнең бәйгегә кайтып җитте. Рәхмәт Филсин апа. Шулай ук диплом белән бүләкләнә Насыйбуллина Кадрия апа. Рәхим итегез, Кадрия апа. Диплом белән бүләкләнә Сәгъдиева Филсин апа. Бик зур рәхмәт Филсин апа. Истәлеккә фото. Һәм инде әлбәттә диплом белән бүләкләнә Мортазина Мәдинә апа. Бик зур рәхмәт сезгә. Зурлап безнең бәйрәмебезгә килгән өчен, катнашкан өчен. Аллаһ Тәгалә үзегезне сәламәтлектән айырмасын. Бергә матур итеп күрешергә язсын. Һәм әйе. Күрешергә язсын. Һәм инде без сезне хәзер әлбәттә инде менә күп вакыт калмады. Фәрит хәзрәт безгә үзенең вәгазьләрен әйтер. Һәм инде барыгызны да шулай авыз ачырга, ифтарга чакырабыз.